102 еллык Хамдурладта иң өлкән белем бирү учреждениесе булган 8нче мәктәп быел масштаблы үзгәреш кичерде. Биредә спонсорлар ярдәме белән капиталь ремонт эшләре башкарылды. Уку һәм тәрбия шартлары үзгәреп тора. Безнең балаларга бөтен уңайлыклар тудырыла. Матур кабинетлар җиһазлыйбыз. Депутат төрле сыйныфларда укучылар өчен тудырылган шартларны да югары бәяләде. Укучылар һәм укытучылар кунакка мәктәптә уздырыла торган патриотик эш турында җентекле итеп сөйләделәр. Волонтерлар хәрәкәте, Кыр почтасы, солдатка ярдәм акцияләрендә илебезнең үткәне һәм бүгенгесе чагылыш тапты. Здравствуй, дорогой солдат. Пишут тебе ученики 9 класса 8 школы города Нурлат. Наше письмо – благодарность. Мы хотим сказать огромное спасибо за твою смелость и отвагу. Китаплар балаларга бирәбез. Менә приват почтаны тәбезеңдә солдатларга, киемләр аларга җыябыз, носкилар, чоклар, җылы носкилар. Илебездә барган вазгыяттан 8нче шәһәребезнең 8нче мәктәп укучылары да читтә кала алмады. Без әти-әниләребез белән ярдәме белән гуманитар ярдәм әзерләдек. Депутат мәктәп волонтерлары белән аралашты, алар башкарган патриотик эшләре өчен рәхмәт белдерде. Киләчәктә дә илнең югары тормыш позицияле чын гражданнары булуларын теләде. Вы наше будущее. Мы очень, скажем, я сам лично как человек, да, и как представитель государства, мы очень стараемся, чтобы вы учились в хороших условиях, чтобы вы, скажем, нравственно и морально воспитывались, чтобы вас, скажем, с юности, с детства прививалась любовь к своей родине, к своей отчизне. Рәис Сөләйманов бүләк сыйфатында учреждение директорына мәктәп ашханәсен җиһазлау өчен 450 мең сумлык акчалата сертификат тапшырды.